Германиядәге сәфәр мәсьәләсендә миндә төгәл генә мәгълүмат әлегә юк. Моңа кадәр без нинди генә булмасын чит ил инвесторлары белән ниндидер мөгамәләгә, сөйләшүгә, аралашуга керешмәдек, һәрберсе безгә нәрсәдер сатырга гына тәкъдим итәләр. Үз акчалары белән безнең авыл хуҗалыгына инвестиция кертеп, бездә ниндидер җитештерүне үстерү белән шөгыльләнергә теләүчеләр юк. Бу кагыла Кытайларга да. Инде менә Кытайның зур гына компанияләре белән без бер өч ел дәвамында эшлибез, кәгазь арты кәгазь сорыйлар инде аларга капчык-капчык исәп-хисаплар белән. Без аларга үзебезнең бөтен мәгълүматны бирдек. Әле әлегә кадәр беркемнең дә бер тиен дә Татарстан авыл хуҗалыгына үз акчасы белән иген игәргә, терлекчелек продукция җитештерергә андый эшкә керешкәне юк. Авыл хуҗалыгының үзенчәлеге дә бар инде аның, табигатькә бик бәйле, кеше факторы бик көчле бит инде биредә. Аннан соң технологик җиһазланыш бик күп акча сарыф итә ул, капитал кертү ягыннан ул бик күп акча сорый. Шуңа күрә дә берникадәр шикләнәләрдер. Аның өстенә менә корылык факторы соңгы биш-алты елдагы берникадәр шикләнү дә бардыр. Әле Халыкара хәлнең дә ниндидер үзгәреп торуы берникадәр шикләнергә мөмкин, әлбәттә. Алар безгә ышанып бетмиләр, без аларга ышанып бетмибез дигән кебек. Шуңа күрә күбрәк үзебездәге эчке мөмкинлекләр белән без ныграк тупланырга тиеш.